Heykəllərini cansız diye күрмә, heykəllərinin canı taş түгел, һәр heykəlдә күпме солдат жаны. Heykəllərгә сыкрау хас түгел дип сөйли яшь буын хәтер чараларында. Чыннан да, шушы истәлек ташларына язылган һәр исем ул айрым кеше, ватаныбызны саклаучы язмышы. Стелла ачуны күрергә нәкъ шул язмышларга битараф булмаган, нәсел тамырлары шушы җирләргә тоташкан халык җыелды. Без җиңү көнен якынайтучыларга мәңге бурычлы дип сөйләде сәламләү чыгышында Буа муниципаль район башлыгы Рәнис Камәрдинов. 25 йортлы авылдан 21 кеше сугышка китә. Кичкенә булса да авыл советы пункты уты, суы, хәтта 4 еллык мәктәбе дә бар иде дип искә алды апалы сеңелле Насыбуллиналар. Авыл аларның күз алдында диярлек юкка чыккан. 54'ten уже бітә башлады колхоз. Анда Насыбуллина Руза келді деген Суқсудан. Шуннан арасын тамаша тотынды безнең. Кызыл Кайын авылының бір ара Ворошилов, аннары Муса Жәлил, Нур Вахид, Чишмә колхозы дип аталган чаклары да була. 69'da иң соңгы көчтү менә мәне. Нигә кайруга көчтү? Табыр аның сеңлесе бар иде. Аның йортын яндырдылар да таңга көчтү. Шуннан безнең авыл бетте. Кызыл Кайын кебек юкка чыккан авылларны барлап, хәтер ташлар урнаштыру, сугышта катнашучыларның исемлеген төзү, иң беренче чиратта архив материаллары белән эшләү нәтиҗәсе. Шулай ук аның матди чыгымнары да бар. Әлеге җаваплы эш Буа якташлык җәмгыятенең идарә утырышында тәкъдим ителә һәм алар җитәкчелегендә башкарыла. Авылларда беләбез һәйкәлләр бар һәм һәрбер һәйкәлдә исемлек бар. Bu avullarda yok, başkan avullarda avulu da yok, heykeli de yok, isimliği de yok. Bu kişiler niçektir çitte kalganlar. Biz indi buna gadilsizlik deyip sanadık hem oluşundan da şulay hem özümüzün ülüşümüzünü kırtırga uyladık, niyetledik. Изге ниятьләрнең тагын берсе 1990 елны юкка чыккан Утинка авылында чынга ашты. Яу кырыннан кайтмый калган 38 сугышчы исеме язылган хәтер һәйкәле урынында элек Молния колхозының клубы урнашкан була. Бу хакта шушы авылда туып үскән Валентина Шурбина сөйләде. Эту деревню я навещаю в год. Авылыбыз бетсә дә елына 5-6 тапкыр кайтып киләм. Эш булмау сәбәпле кайсы кая китеп бетте. Әни иң соңгысы булып 1990 елны безгә күченде. Валентинаның әнисе Нина Панчохинага 93 яшь, хәтере яхшы, бирегә дә килергә теләгән. Көннәр җиләс булгач өйдә калган. Пусть я слепая, я бы памятник рукой потрогала. Килергә теләге бар иде. Күзем суқыр булса да, һәйкәлне кулым белән тотып карыйсым килә дип җиткерде әнисе сүзләрен Вали ханым. Юкка чыккан 62 иле Утинка авылын Владимир Липунов белми, ул Бакуда яши. Ләкин жан тартмаса, кан тарта дигәндәй кайткан. Утинка аның әтисе авылы. Шушыннан бабасы сугышка киткән. Хәтер тактасында Липуновлар фамилиясе шактый. Әнисе ягыннан бабасы Петр Евсеев та сугышта катнашкан. Аны да исемлеккә өстәргә тәкъдим итте Владимир Липунов. Әле яңа гына бабасының кайчан һәм кайсы фронтта үлгәнен ачыклаган. Башта хәбәрсез югалганнар исемлегендә булганга күрәсең, архивта сакланмаган. Югыйсә фамилияләр бик җинтекләп барланган. Biz dürüstünü etkende kat sıradık indi, kat izlediler, karadыlar, voyinkamat aşağı, bütün şahanaklar aşağı izlediler andi kişilerini. Elbette biz andi kişiler bulsa onların familiyelerini bunda isteyiz. Стелла кую киләчәктә дә дәвам итәчәк дип белдерде Буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров. Барлыгы Буа районында 30-дан артык авыл юкка чыккан. Әлбәттә, аның сәбәпләре төрле һәм ил буйлап саны китсәң, алар шактый. Буа районы үрнәгендә онытылган сугышчыларны барлап юкка чыккан авылларга истәлек ташлары куюны башкалар да өлге итсә иде. Мөршидә Җихан, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.